Хәерле кадерле яшьләр. Мин инде бу сезнең белән очрашуга чакыргач бик дулкынландым. Чөнки сезгә минем яки теория буенча, яки тарих буенча ниндидер мәгълүмат кына биреп китәсем килми, сезгә файдалы буласым килә. Шуңа күрә сез моны лекция дип түгел, сезнең белән бергәләп минем дә уйлануым, фәлсәфә коруым дип кабул итсәгез иде. Әгәр сез дә минем белән бергә кушылып барсагыз, инде бергә сөйләшү кызыграк булыр. Нәрсә турында сөйләшергә телим соң мин? Менә минем кереш лекция ул гомумән әдәбият турында дип аңлыйм инде мин. Һәм гомумән бүгенге фән менә әдәбият өлкәсендә уңышка ирешү өчен, язучы булу өчен ике зур сыйфат кирәк дип күрсәтә, билгели. Ул шулай дип тапкан инде аны. Аның берсе сәләт, һәм аның зуррак дәрәҗәсе сәләтнең ул талант, дахилык булырга мөмкин. Һәм икенчесе осталык. Мин дә уйлыйм, сез монда утыручылар, сез барыгыз да әдәбиятка тартыла торган сәләтле балалар. Шуңа күрә бүгенге сөйләшү ул нигездә әдәбиятта осталык турында булыр. Әдәбиятта осталык ул нидән гыйбарәт? Нәрсәләргә игътибар итәргә кирәк? Менә мин үзем күз аллаганча шулар турында бераз сезнең белән фикерләшергә телим. Инде осталыкка күчкәнче менә бу сәләт мәсьәләсенә тукталып китик әле. Гомумән әдәбият бит инде ул бик борынгы заманнарда ук барлыкка килгән. Бүген галимнәр әйтәләр, 50 мең ел элек менә һава торышы суынганнан соң һәм кешеләр тау куышларына кирип яшеренгән вакытта сәнгать барлыкка килгән диләр. 50 мең ел элек. Һәм шул вакытта кешеләр рәсем ясый башлаганнар, шул вакытта кешеләр ниндидер музыкаль авазлар чыгара башлаганнар, һәм шул вакытта кешеләр сүзләр ярдәмендә башкаларга нәрсәдер тәкъдим итә башлаганнар, аңлата башлаганнар. Менә бу яктан караганда сәнгать төрләре арасындагы әдәбият бер яктан ул кешегә мәҗбүри кирәк булган эшчәнлек түгел, шулай бит. Ул кешегә мамонт атып үтерергә дә ярдәм итми, әлеге мамонтның тиресен салдырырга да ярдәм итми, әлеге мамонтны кыздырып ашарга да ярдәм итми. Әмма дә ләкин менә шушы 50 мең ел элек кешеләр әле тау куышларында яшәгән һәм мамонт аулаган вакытта ук сәнгать барлыкка килгән. Бик кызык бит инде бу, шулай бит. Ни өчен шулай? Ни өчен шулай? Һәм менә бу сорауга бүгенге фән шулай дип җавап бирә. Кешеләр арасында бер төркем ул шушы сәләт белән туа. Димәк, бик борынгы кешеләр арасында ук сәнгатькә сәләтле, шушы эшчәнлеккә сәләтле кешеләр булган. Һәм алар шул мамонтның рәсемен кыяга ясаганнар, алар башка сәнгать төрләре белән шөгыльләнгәннәр. Икенче берәүләр ауга барыр өчен, ут табу өчен, башка шул тиреләрдән киемнәр тегәр өчен хәвәслек белән туганнар. Ягъни әдәбият белән шөгыльләнү, музыка белән шөгыльләнү кебек үк, рәсем сәнгате белән, башка сәнгать төрләре белән шөгыльләнү кебек үк, ул билгеле бер сәләт. Димәк, минем алдымда утыра торган яшьләр дә, алар дөньяга менә шушы сәләт белән туганнар. Һәм әгәр сез шушы сәләтегезне чын мәгънәсендә тормышка ашырып, үзегезгә язмыш салган мөмкинлекне файдалана аласыз икән, сез димәк безнең әдәбиятыбызны, сүз сәнгатен үстерүгә үз өлешегезне кертә аласыз. Әмма сәләт әйткәнемчә ике сыйфатның беренчесе генә, икенчесе аның осталык. Осталык әлбәттә нәрсә ул әдәбият, нәрсә ул әдәби әсәр, ул нинди үзенчәлекләрдән гыйбарәт дигән сорауларга җавап эзләп барлыкка килә. Әлбәттә, әдәбият бик борынгы заманнарда ук барлыкка килгән, без инде беләбез. Мәсәлән, автор язган беренче әсәр безнең эрага кадәр 8нче гасырда язылган. Гесиод дигән авторның. Бик борынгы заманнар бит инде бу, шулай бит. Димәк, шул заманнан бирле сүз сәнгате, әдәбият камилләшә барган. Һәм төрле дәверләрдә кешеләр шушы әдәбиятны үстерүнең яңадан яңа юлларын, алымнарын таба барганнар, билгели барганнар.
Менә шулай да әдәбиятның шул рәсем сәнгате кебек, шул музыка сәнгате кебек үзенең бик конкрет, төгәл законнары бар. Һәм бу законнар безгә әдәби әсәрне аңларга да, каләм алгач, үзебезнең хисләребезне яки күңелдәгесен кәгазьгә төшерергә дә ярдәм итә алалардыр дип уйлыйм мин. Һәм менә безнең алга таба сөйләшүебез нигездә шулар турында булыр. Менә тагын бер әз генә шигенеш кебегрәк, әле борынгы Грецияда, Юнанда Аристотель менә нәрсә ул әдәбият дигән сорауга шулай җавап биргән. Әдәбият ул тормышны кабатлау. Һәм аның мимесис теориясын, катарсис, мимесис теориялары турында беләсез инде. Без бүген вузларда да өйрәнәбез, һәм ул инде бик билгеле билгеләмә булып тора. Әмма вакытлар үткән саен галимнәр әйткәннәр, юк, бу дөрес түгел. Ни өчен дөрес түгел? Әйдәгез бергәләп җавап биреп карыйк шы сорауга. Әдәбият ул тормышны кабатлау түгел дигәннәр. Сез ничек уйлыйсыз? Аннары мин сезгә фән ничек җавап биргәнне әйтермен. Яхшы, бу сорауны бераз үзем әйтеп китәм, аннары бәлки алга таба сез дә миңа кушылырсыз. Менә бүгенге галимнәр әйтәләр, тормыш ул туктаусыз хәрәкәттә. Ул бер секундка да туктап тормый хәрәкәттә. Ләкин әдәби әсәр тормышны хәрәкәттә күрсәтә алмый. Ул аны билгеле бер вакыт аралыгында үзеп ала да, һәм шуны модель итеп яңадан сурәтләп бирә. Димәк, беренче айырмасы менә шушы Аристотель фикерен кире кагу, ул тормышның хәрәкәттә булып, әдәби әсәрдә бу хәрәкәтнең модель рәвешендә генә тәкъдим ителүендә. Һәм чыннан да менә тормышны сурәтләү ягыннан ук безгә әдәбият зур мөмкинлекләр бирә. Мәсәлән, лирика, поэзия ул тормышны бер мизгел буларак сурәтли. Әгәр без үзебезнең күңелебездәге, эчке дөньябыздагы хәзер барган халәтне, хәзер барган хис кичерешләребезне күрсәтергә телибез икән, без шигырьгә мөрәҗәгать итәргә тиеш булабыз. Шигырь безнең хисләребезне белдерә. Бу яктан драма әсәре шулай ук бик конкрет. Ул бит инде сәхнә өчен язылгач 3 сәгатьтән артмаска тиеш, шулай бит, шулай дип буалау әйтелгән. Хәзер буалау шулай дип куйган булган. Һәм менә 3 сәгать эчендә күрсәтелә торган вакыт, ул инде шулай ук бик зур булмаган вакыт, шулай бит. Әгәр без шушы вакыттагы ниндидер каршылыклы ситуацияның барлыкка килүен, үсүен һәм шишелүен күрсәтергә телибез икән, без драматургияга, драма төренә мөрәҗәгать итәбез. Һәм бу яктан иң кызыклысы әлбәттә минем иң яраткан төрем ул проза төре. Проза төре бу яктан бик зур мөмкинлекләр бирә, әмма шулай да аның да мөмкинлекләре шикләнгән. Аның төп сурәтләү объекты барыбер вакыт ягыннан шикләнгән була. Ә инде башка вакытка мөрәҗәгать итү узганга булсынмы ул, киләчәккә булсынмы ул барыбер төп вакытка өстәмә рәвешендә генә мөрәҗәгать итеп табыла. Димәк, безнең поэзияны, прозаны яки драматургияны сайлавыбыз безнең укучыга җиткерергә теләгән, белдерергә теләгән, күрсәтергә теләгән, сөйләргә, хикәяләргә теләгән, менә бу төрләрнең һәрберсенең үзенчәлегенә карап, фикеребездән бәйле, шулай бит. Без нәрсә эшләргә телибез? Һәм менә бу яктан караганда, әлбәттә, һәр төрнең үзенең үзенчәлекләре бар. Сез әле булар турында алга таба сөйләшәсез дип беләм инде мин. Һәм менә әдәби әсәр нәрсәдән башлана? Бу яктан фән бер генә фикер әйтә. Әдәби әсәр ул уйланмадан башлана ди. Сез моның белән килешәсезме? Уйланма ул инде әдәби әсәрнең орлыгы. Һәм менә әдәбият белемендә бик күп төрле фикерләр, мисаллар яши, ничек итеп шушы уйланма барлыкка килгән. Кемнәрдер аны төштә күргәннәр, кемнәрдер аны очраклы урамда күренгән йөздән эзләп тапканнар, кемнәрдер тәрәзәгә баккан табигать күренешеннән тапканнар. Әмма ничек кенә булмасын,
Уйланма ул гаҗәеп бер орлык. Бу орлыктан нәрсә үсеп чыгасын без белмибез. Ул гаҗәеп, беркемдә дә булмаган ят бер үсемлек үстереп чыгарырга тиеш. Һәм менә шушы үсемлек ничек үсә һәм ул нәрсәдән гыйбарәт соң? Әлбәттә, әдәби әсәр турында сөйләгәндә, менә әдәби әсәрнең тема, проблема, идеясы, сюжет, композициясы турында, образлар системасы турында сез инде күпмедер беләсез. Менә минем фикеремчә, әдәби әсәрдә, әдәби төрдә, әдәби жанрда, хәтта әдәби юнәлештә иң мөһиме ул каршылык, конфликт. Дөрес, әдәби төрләрнең барсында да каршылык бер төрле түгел. Мәсәлән, без поэзияда эчке каршылыкны күрәбез, шулай бит. Эчке каршылык булмаса, поэзияда да үсеш юк, мотив үсми. Драматургиядә ул инде бик ачык бирелә, һәм бу каршылык ачыктан-ачык сюжетның нигезендә ята. Сюжет драматургиядә ул каршылыкның барлыкка килү һәм шишелү тарихы. Ә инде прозада, прозаның төренә, жанрына карап, каршылык төрлечә булырга мөмкин. Ул бер генә каршылык булмыйча, бер-берсе белән уралып беткән берничә каршылык та булырга мөмкин. Әмма шулай да каршылык булу әдәби әсәрнең уңышының беренче шарты. Димәк, сезнең күңелегезгә уйланма килде икән, сез шул уйланманы ниндидер бер орлык итеп күз алдына китереп, туфракка күмеп куйдыгыз икән, туфрак дигәнебез ул сезнең күңелегез, ул сезнең кичерешләрегез, ул сезнең дөньяга карашыгыз, ул сезнең тормыш позициягыз. Һәм шуннан нәрсәдер ят бер гаҗәеп җимеш агач үстерергә телисез икән, димәк, бу очракта без инде каршылык турында уйларга тиеш булабыз. Һәм менә әле генә мин әйттем, каршылык ул хәтта әдәби юнәлешләрнең дә нигезендә ята дип. Әлбәттә, без реализм, романтизм, модернизм турында сөйләгәндә, аларның сыйфатларын беләбез. Әмма шулай да менә гади генә үзебезчә нәрсә соң булар дип уйлап карасак. Мәсәлән, реализм ул һичшиксез кешенең башка кешеләр, җәмгыять, мөхит, дәүләт һәм башка зур берләшмәләр белән каршылыгына корыла. Һәм монда кешеләрнең эш гамәлләре дә, кешеләрнең адымнары да, авторның фикерләү рәвеше дә, гомумән әсәрнең үсү рәвеше дә нәкъ менә шушы иҗтимагый детерминацияләнгән дип әйтәбез без. Ягъни иҗтимагый сәбәпләр, шартлар белән бәйле була. Ә менә романтизмда нинди каршылык ята соң? Мин инде уйлыйм, гомумән татар кешесе каләмгә үрелә икән, ул романтизмны бик яхшы белергә тиеш. Чөнки безнең бүгенге көндә менә галимнәр арасында хәтта шундый бәхәс тә бара. Гомумән татар әдәбиятында реализм бармы, юкмы дигән бәхәс ул. Чөнки күп кенә галимнәр булай диләр. Татар әдәбияты ул шәрқи әдәбият. Ул озак вакытлар ислам дине йогынтысы астында булган. Һәм шуңа күрә ул шәрқи романтизмны үзләштергән. Һәм анда Европадагыча, рус әдәбиятындагыча чиста реализм бөтенләй юк диләр. Вакыт калса без әле бу сорауга әйләнеп тә кайтырбыз. Димәк, романтизмда каршылык ничек була? Әйдәгез әле. Романтизмда каршылык бик гади, ул чынбарлык белән идеал арасында була. Һәм шуңа күрә романтизм һәр вакыт ике дөнья модели тудыра. Идеаль дөнья моделе һәм чынбарлыктагыча реаль дөнья моделен тудыра. Әгәр без менә шулай үзебез күз аллаган идеалны әдәби әсәр төшерергә телибез икән, димәк без романтизмга мөрәҗәгать итәбез, шулай бит. Ә менә модернизм нәрсәгә, нинди конфликтка корыласың? Сез ничек уйлыйсыз? Менә ике төп юнәлешне без инде карадык. Ә модернизм бик гади, ул реализмга яки романтизмга караганда да алгарак китә. Ул кешенең яшәеш белән каршылыгын үзәккә куя. Ягъни монда кеше яшәеш кануннарының
дөрес түгеллеген, я булмаса шуннан юл табу мөмкинлекләрен үзәккә куеп иҗат ителә. Әгәр без шунда ук яшәеш белән, Аллаһ белән, я булмаса язмыш белән сөйләшә башлыйбыз икән үзебезнең әдәбиятыбызда, үзебезнең әдәби әсәребездә һәм ак кәгазь алдында. Димәк, бу очракта безнең өчен иң җайлысы ул әлбәттә модернизмга мөрәҗәгать итү. Һәм безнең әлбәттә татар әдәбияты ул инде 20-нче йөз башыннан алып менә шушы язу рәвешен бик ярата. Һәм менә Европа әдәбиятларында, рус әдәбиятында модернизм инде артта калган иҗат юнәлеше булса, безнең әдәбиятыбызда әле аның бөтенләй китеп беткәне юк. Ул бүген дә язучыларның каләм очында һәм бүген дә модернистик әсәрләр языла киләләр. Аннан соң килгән постмодернизм һәм метамодернизм менә бүгенге көндә Европа әдәбиятларында мәйдан тота торган. Алар инде шушы модернизмны дәвам итәләр. Аларда да кеше һәм яшәеш каршылыгы үзәккә куела. Постмодернизм гомумән яшәешнең мәгънәсе, асылы, бердән-бер аны аңлату позициясе юк дип белдерсә, метамодернизм яңадан шушы мәгънәне эзләүгә кайтып төшә. Әгәр инде сезнең сорауларыгыз булса, булар турында без тагын да матуррак итеп сөйләшербез. Менә бу инде безнең каршылык турында булды. Әмма каршылык кына бит әле ул әдәби әсәрне хасил итми, шулай бит. Әдәби әсәр дигән сүз түгел. Әдәби әсәрнең башка төрле, мәсәлән, публицистикадан, я булмаса фәнни материалдан айырмасы нәрсәдә соң? Нәрсәдә аның айырмасы? Әйе, менә шулай, ләкин шул сүзләргә кадәр әле тагын бер нәрсә бар. Менә булай дип әйтергә мөмкин. Әдәбиятның төп айырмасы аның әдәбилек сыйфатында, я булмаса эстетик тәэсир итү мөмкинлегендә дибез без. Ул кешегә эстетик тәэсир ясый. Шуның белән ул гадәти тормыш күренешеннән, моделеннән аерылып та тора. Һәм язучылар әлбәттә тел ярдәмендә, сүз ярдәмендә ирешәләр. Чөнки рәсем сәнгатенең коралы ул төсләр булса, музыка сәнгатенең коралы ул тавышлар булса, без бары тик сүз белән генә эшлибез. Һәм сүз ул без белдерергә теләгәнне сүзләр сайланышында да, хәтта сүзнең урыныннан чыгып та күрсәтеп тора. Мәсәлән, бик таныш җыр "Мин сине яратам" дигән, яратам, беләсез инде барыгыз, дәйме? Мин сине яратам. Я булмаса икенчесе "Мин яратам сине, Татарстан". Менә шушы ике өзектә, менә сине һәм яратам сүзләренең урыннары төрле. Беренче очракта "Мин сине яратам" кайсы сүзгә басым төшә? Һәм бу очракта кайсы сүз мөһимрәк? Яратам дигән сүз, әйе, мин яратам сине, Татарстан дигәндә, инде сине сүзе басым ала һәм ул Татарстанны яратуның мөһим булуын күрсәтә башлый. Күрәсез, сүзләр сайлау белән бергә, әле сүзнең урынын сайлау да бик мөһим икән. Әмма менә шушы әдәбилек дигән төшенчәгә киләбез икән, без шунда ук әдәбилекнең нәрсәгә бәйле икәнен башка яктан килеп тә карый алабыз. Әдәбиятта әдәбилекне тәэмин итә торган категория ул образлылык. Образлылык. Нәрсә ул образ? Менә сез әдәби әсәр язганда нинди образлар белән очрашасыз? Кеше образы, шулай бит. Төп образ, ярдәмче образлар, тагын табигать образы, әйбер образы, детальләр, тагын нинди образлар? Автор образы, хикәяләүче образы, һәм башкалар, һәм башкалар, һәм башкалар. Менә шушы образлылык ул әдәби әсәрнең әдәбилеген тәэмин итә. Чөнки образ ул шул ук кеше, шул ук әйбер, шул ук табигать күренеше, шул ук сүз образларда бар. Ләкин бер шарт үтәлергә тиеш. Бу вакытта кеше, сүз,
табигать яки әйбер үзенең мәгънәсенә караганда тирәнрәк мәгънә аңлатырга тиеш була. Әгәр менә шушы без атаган категориялар үзенә салынган эчтәлеккә, мәгънәгә караганда тирәнрәк мәгънә аңлаталар икән, зуррак мәгънә аңлаталар икән, бу инде образ дигән сүз була. Шуңа күрә менә икенче кагыйдә булып бара инде, икенче киңәш булып бара. Без менә каршылыкның мөһимлеген аңлаган кебек үк, әдәби әсәр язганда образның мөһимлеген аңлыйбыз. Ягъни әдәби әсәребездә безнең шушы кешегә караганда, без сурәтли торган кешегә караганда, без сурәтли торган табигатькә караганда, без сурәтли торган минем хиссемә караганда, без сурәтли торган дөньяга карашыма караганда зуррак мәгънә, тирәнрәк мәгънә салынмаган икән, ул, димәк, әдәбилек категориясына тәңгәл килми. Бу ни өчен кирәк? Әйдәгез бу сорауга да җавап биреп китик әле. Миңа шундый ошый ул җавап. Менә сез аны үзегез дә беләсез, әйтеп кенә бирмисез, тыйнак кызлар, егетләр буларак. Менә ул ни өчен кирәк? Аның сәбәбе бик гади. Әдәби әсәр ул бер кешегә түгел, күп кешеләргә атап языла. Күп кешеләр үзенең күңелендә шуңа аваздашлык тапсын өчен, шушы әсәр белән кызыксынсын өчен, әлеге әсәр күп кешеләр өчен мөһим булган, әһәмиятле булган, кызык булган нәрсәләр турында сөйләргә тиеш була. Шулай бит? Инде хәзер әйләнеп кайтыйк менә тема мәсьәләсенә. Безнең тема мәсьәләсендә шулай ук еш кына без менә шундый сүз ишетәбез. Әдәби әсәр нәрсә турында дигән сорауга җавап бирә бит инде ул, без генә менә еш кына әйтәбез. Бу мәхәббәт турында, бу хезмәт турында, бу табигать турында дибез. Ләкин хезмәт турында әдәби әсәр язу мөмкин микән инде ул? Я булмаса гомумән ниндидер табигать турында әдәби әсәр язу мөмкин микән? Менә бит шундый сорау туа, шулай бит. Шуңа күрә дә әсәр нәрсә турында дигән сорауга җавап эзләгәндә, без һичшиксез кире әйләнеп кайтырга тиеш булабыз теге безнең әле генә телгә алган каршылыкка, конфликтка. Чөнки безнең әдәби әсәребезнең темасы ул менә шушы конфликтның сәбәбе. Әгәр конфликтның сәбәбе хезмәт икән, әлбәттә хезмәт темасы да булырга мөмкин. Ләкин анда бары тик ниндидер яңа шәһәрләр төзү, яңа заводлар төзү сурәтләнгән икән, ул хезмәт турында була алмый. Чөнки анда каршылык башка нигездә җитешкәндер. Шуңа күрә сез дә үзегезнең әдәби әсәрләрегезне язган вакытта, аларны анализлап караган вакытта, башкаларның әсәрләрен укып караган вакытта, менә шушы каршылыкның, төп каршылыкның сәбәбеннән эзләп карагыз әле теманы. Ул вакытта әсәр шактый сезгә инде аңлаешлы була башлаячак. Шушы каршылыкка салган фикереннән, дөньяга карашыннан чыгып, авторның нәрсә күрсәтергә теләгәнен, нәрсә сурәтләргә теләгәнен дә белдерер. Һәм һичшиксез тема белән янәшә безнең тагын ике төшенчә яши, аның берсе мотив. Менә озак вакытлар безнең әдәбият белеме тематика дигән бер төшенчә кулланып килде. Хәзер инде әкренләп кенә менә теория аннан баш тарта. Чөнки тема ул берәү. Әсәрдә күтәрелә торган мәсьәләләр, алар проблема төшенчәсенә туры киләләр. Ә менә мотив ул теманың оеткысы. Һәм зур әсәрләрдә, хәтта кичкенә әсәрләрдә дә, кичкенә генә шигырьдә дә андагы төп тема белән бергә башка темаларның оеткылары булырга мөмкин. Бу оетка мотив дип атала. Һәм еш кына менә мотив ул шул хәтле мөһим була, чөнки язучыларның, билгеле бер дәврдә иҗат иткән язучыларның әсәрләрендә тема түгел, бәлки мотив үзара сөйләшә башлый. Мәсәлән, мин сезгә бер мисал китерәсем килә. Мәсәлән, Гомәр Бәширов «Туган ягым яшел бишек». 17 бүлектән тора. Һәр бүлектә язучы
20-нче йөз башындагы татар тормышының гаҗәп матур сыйфатларын күрсәтә. Бәйрәмнәр, ышанулар, ул аулагыйлар, сабантуйлар, колын туу, базарга бару, ат чаптырулар һәм башкалар, пешәнгә чыгу, чәчүгә чыгу, ниләр генә юк. Һәм менә шушы 17 бүлекнең һәрберсе өмет белән башлана һәм өмет өзелү белән төгәлләнә. Әмма әсәрнең йомгаклау өлешендә автор безне бөтенләй башка фикер белән таныштыра. Ул әйтә, татар кешесен өмет яшәтә. Ул өмет өзелсә дә, бер өмет өзелүгә аның урынына икенче өмет килә. Һәм менә сез Совет әдәбиятын күздән кичерегез әле. 30-нчы еллардан 80-нчы елларга кадәр татар совет әдәбиятын. Менә 30-нчы еллардан 80-нчы елларга кадәр татар совет әдәбияты шушы өмет мотивы белән тулысынча сугарылган. Һәм өмет мотивы совет чоры әдәбиятының, татар әдәбиятының төп мотивына һәм лет мотивына әйләнә. Әмма сез 90-нчы еллардан соң әдәбият белән моны чагыштыра башлыйсыз икән, 90-нчы еллардан бүгенге көнгә кадәр инде өмет мотивы татар әдәбиятында төп мотив түгел. Анда да төп мотив бар, бәлки сез аны миңа әйтеп тә бирә алырсыз. Менә сез аны эзләп карарсыз әле. Бәлки таба да алырсыз хәзерге әдәбият белән танышканда. Димәк, мотив һәм лейтмотив. Әле бит шуның белән бергә язучының әйтергә теләгән фикере дә бар, шулай бит, идеясы да бар. Идеядан башка, әйтергә теләгән фикердән башка әдәби әсәр була алмый. Чөнки уйланма күңелдә берләнүгә сез инде каләм алучы кешеләр буларак үзегезнең башка кешеләргә, укучыларга, дөньяга әйтәсе сүзегезнең нинди икәнен беләсез. Бу сүз әлбәттә әдәбиятта, әдәби әсәрдә идея буларак хасил ителә. Һәм яшь кына әдәби әсәрләрдә бер идея гына түгел, бәлки идеялар дөньясы чагылыш таба. Берничә идея, әмма алар арасыннан барыбер берсе шул ук каршылык белән, конфликт белән бәйлесе, ул инде мөһимрәк урын тота. Менә шуннан соң минем күчәсем килә, бераз гына сөйләшәсем килә сезнең белән автор турында. Менә автор мәсьәләсе әдәбиятта бер яктан караганда ул инде хәл ителеп беткән кебек. Кем инде ул автор? Ул әдәби әсәрне ак кәгазь алып, каләм белән кәгазьгә төшерүче, шулай бит. Әмма авторның менә кем икәнлеге турында сөйләгәндә, менә бик кызык бер Удмуртиядә яшәп вафат булган безнең шигырь теориясе буенча иң зур галимнәрнең берсе Борис Ашерович Корман дигән кеше бар. Ул менә авторның 5 тибын аерып чыгара. Ягъни язучы әсәрне кәгазьгә төшерүче автордан тыш, ул инде әдәби әсәрдәге автор образында һәм әдәби әсәрдәге автор уйлап тапкан авторны да һәм лирик әсәрдәге лириканы өйрәнүче буларак лирик субъектны да шушы исемлеккә кертә. Әмма автор моның белән генә кызык түгел. Автор ул менә мин алга таба сезнең белән сөйләшергә теләгән нәрсә, ул инде традиция һәм шушы традицияларны үзгәртүче яңачалык буларак та кызык. Менә озак вакытлар, бигрәк тә 20-нче гасырның 60-нчы елларына кадәр әдәбиятта әлбәттә автор ул инде яки әдәби әсәрдә фикере белдерелә торган, үзенең дөньяга карашын җиткерә торган һәм биографик шушы әсәрне язучы белән туры килгән автор, я булмаса әсәрне язучы белән туры килмәгән һәм башка кемнеңдер, башка кешенең шит фикерен җиткерүче итеп уйлап табылган автор буларак яшәп килә. Һәм менә шушы традиция контекстында дип әйтик инде, шушы традиция базасында
Кинәт кенә безнең әдәбиятта Мөхәммәд Мәхдиев иҗаты килеп чыга. Һәм ул прозада авторның аңланылыш шикләрен киңәйтеп җибәрә. Ул бер яктан әсәрне язучы автор янына хикәяләүче образын кертә, һәм шушы хикәяләүче геройны үзенең фикерен белдерүче, үзенең дөньяга карашын, үзенең фәлсәфәсен җиткерүче төп герой итеп куя. Ягъни нигездә аның күпчелек әсәрләрендә төп герой булып хикәяләүче калка. Безнең әдәбиятыбызда мондый күренеш әле моңа кадәр булмый. Һәм шунда ук ул әдәби әсәрнең үз эчендә дә авторны икегә бүлә. Яшь вакыттагы вакыйгаларны күзәткән автор хикәяләүче һәм өлкән автор хикәяләүче. Шулай итеп әдәбиятка яңалык килә. Ул гади генә кабул ителми, андый яңалыкларны кабул итү авыр, әмма безнең әдәбиятыбызда авторның аңланышын киңәйткән яңалык менә шулай хасил була. Инде автор мәсьәләсенә кагылгач, минем бераз гына поэзия турында да сөйләшеп китәсем килә, чөнки күбегез шигырьдән башлый торгандыр. Гадәттә әдәбиятка килгән кешеләр, алар инде иҗатны шигырьдән башлыйлар, аннары гына күпләр прозага күчеп китә. Менә шигырьнең әлбәттә язучы авторы бар, ул шулай бит. Ул авторның исеме, җыентыклар яки шигырьнең басылып чыккан басмасының өстенә язып куела. Мәсәлән, Исия Ихсанова булырга мөмкин, я булмаса Галимҗан Гыйльманов булырга мөмкин. Әмма шуның белән бергә кичкенә генә лирик әсәрдә дә субъект дип әйтик инде, субъект, уйлап табылган субъект була. Һәм ул субъект берничә дәрәҗәдә булырга мөмкин. Лирик герой дәрәҗәсеннән тыш, без әле лирик мин һәм лирик субъект дигән өч төшенчәне кулланабыз. Менә аларның аермасы нәрсәдә соң? Лирик мин ул инде шәхсиләштереп сөйләүне аңлата. Һәм шигырь, лирика шәхсилеккә йөз тотса, без биредә лирик минне күрәбез. Ә лирик субъект ул бераз гына киңәйтелгән булырга мөмкин. Ул башка кешеләрне дә үз иченә алган булырга мөмкин. Әмма аларның икесе белән чагыштырганда, лирик герой образы югарырак урында тора. Ни өчен? Чөнки аның бер сыйфаты бар. Лирик герой ул үзенең хис кичерешләрендә тормыш тарихы күренә торган образ. Әгәр лирик герой субъект образында тормыш тарихы күзаллана икән, сиземләнә икән, тоемлана икән, димәк, бу очракта без лирик герой образы турында сөйли алабыз. Һәм шигырь язучыларга менә шигырьнең кыйммәтен, шигырьнең зурлыгын әлбәттә менә шушы субъектив образның лирик герой дәрәҗәсенә менүе тәэмин итә. Ничек итеп без субъектның лирик герой булуына ирешәбез соң? Без аңа үзебезнең кичкенә генә булган шигыребездә дә ниндидер детальләрне укучы әлеге тормыш тарихын аңлап бетерерлек итеп урнаштырып ирешәбез. Димәк, без кичкенә генә шигырь язсак, үзебезнең әле генә күргән кояшның матурлыгына соклану, я булмаса мәхәббәт хисебез, әнидән аерылу турында сөйләгәндә дә, әгәр безнең бер-ике деталебез яки сүзебез безнең инде тормыш тарихына ишарә ясый икән, бу очракта безнең шигыребез лирик геройлы һәм үзенең кыйммәте ягыннан югарырак дәрәҗәдә булып чыга. Менә образлар системасының әлбәттә шундый кызык яклары бар. Шул ук вакытта без сезнең белән аерым бер әдәби әсәрләр, алар мотивлар дәрәҗәсендә сөйләшәләр дидек. Поэзиядә мондый мотивлар булып, аерым бер сүз образлар торырга мөмкин. Прозада мондый мотивлар булып, аерым бер вакыйгалар, күренешләр, аларга бәя торырга мөмкин. Прозада мондый мотивлар булып, аерым бер сүз, гыйбарәләр торырга мөмкин.
Әмма ничек кенә булмасын, алар бар һәм алар әдәби әсәрнең тирәнлеген тәэмин итәләр. Бу хактагы сөйләшүне без инде шулай ук шундый бер төшенчә белән дәвам итәбез. Ул да булса интертекстуальлек. Менә бу мәсьәләгә дә минем әз генә кагылып китәсем килә. Татар әдәбиятының традицияларына ничек саклауы турындагы сүз белән. Әлбәттә, интертекстуальлек, ягъни әдәби әсәрнең башка чор әдәби әсәрләре белән сөйләшеп язылуы, ул билгеле факт. Хәтта менә инде шундый фикер дә билгеле, постмодернизм барлыкка килгән вакытта язучылар әйтәләр, дөньяда инде бер генә сүз дә калмаган, бөтен нәрсә язылып беткән. Димәк, әдәби әсәр тудыру өчен, кабатланмас өчен, бары тик кемнеңдер әдәби әсәре белән сөйләшеп кенә яңа әсәр тудырып була диләр. Әмма бу караш инде бүген артта калды. Бу караш артта калды. Бүген яңадан язучылар әйтәләр, яңа әдәби әсәр барлыкка китереп була. Ул яңа, беркем дә әйтмәгән сүз тирәсенә җыелырга мөмкин. Әмма шул вакытта менә интертекстуальлек дигәндә бик кызык күренеш барлыкка килә. Һәр әдәбият үзенең үсешендә үз әдәбиятының төрле чорлары белән сөйләшеп дөньяга чыга. Мәсәлән, яңарыш чоры Европа әдәбияты, ул инде Юнан, грек әдәбияты белән сөйләшеп барлыкка килә. Ә менә безнең әдәбиятыбыз интертекстуальлек ягыннан кайсы чорга мөрәҗәгать итәсең? Менә безнең татар әдәбиятында иң үсеш кичергән чор, алтын чор, ул һичшиксез 20-нче гасыр башы була. Һәм әгәр без бүген татар шигъриятен, татар прозасын, шушы интертекстуальлек сөйләшү ноктасыннан карасак, безнең интертекстуаль бәйләнешләр 20-нче гасыр башы белән көчле. Бу нәрсә дигән сүз? Бу безгә, татар язучыларына, осталыкка өйрәнү өчен барыбер шул 20-нче гасыр башын нык укырга кирәк дигән сүз. Безнең әдәбиятыбыз 20-30-нчы еллар, я булмаса 60-нчы, 80-нчы еллар күтәрелешенә түгел, ә бәлки 20-нче гасыр башына мөрәҗәгать итә һәм шуның белән сөйләшеп үсә. Менә сездән алдагы буын яшьләр иҗатында да бу шул кадәр көчле, алымнар ягыннан да, аерым бер мотивлар ягыннан да, образлар ягыннан да ул шулай. Шул вакытта әдәбият гаҗәеп бер күренеш, ул инде һәр әдәбият үзенең яңару юлын, үзенең үзгәрү юлын үзе таба. Мәсәлән, без май аенда бит әлеме Сер ханым белән, башка язучылар белән, язучылар союзының юбилеена бәйле килгән кунаклар белән очрашып, түгәрәк өстәл уздырган идек. Һәм шунда менә шигырь турында сүз чыккач, Азәрбайҗан язучылар союзы берлегенең рәисе әйтте, бездә шигырь ике төрле юл белән языла. Менә 50%-ка 50%. 50% гаруз белән языла, 50% силлабика белән языла. Бу бик гаҗәп күренеш. Чөнки бер яктан караганда Азәрбайҗан теле татар теле кебек үк төрки телләр гаиләсенә керә. Безнең мәдәниятебезнең үсеш юлы бик тә охшаш һәм бер-берсеннән ерак китмәгән. Безнең шигъриятебез дә берсе белән берсе бик якын. Әмма без бөтенләй гаруздан баш тартканбыз. Безнең инде 40-нчы елларга гаруз тулысынча поэзиядан чыгып киткән. Ә алар 80-нчы елларда яңадан гарузга әйләнеп кайтканнар. Һәм шуны тергезә башлаганнар. Бу ни өчен шулай? Минем бу сорауга җавабым юк. Бу бары тик безнең әдәбиятларыбызның үз юлларын табуы, үз үзенчәлекләрен табуы белән генә бәйләнгән. Шул вакытта менә минем тагын бер мисал китерәсем килә, бәлки ул шигырь язучылар өчен кызык булыр.
Менә безнең әдәбиятыбыз, сез инде беләсез, ул кайсы вакыттан башлана? Ирак тамырлары, урта гасырлар, аның 8-нче гасыр безнең Иранның нинди чор дип әйтәбез әле без аны? Орхон, Енесей, таш язмалары дәвереннән башлана, шулай бит. Андагы текстлар, алар инде сюжетлы булсалар да, аларның шигырь икәнлеге, поэзия икәнлеге расланган. Һәм менә бу шигырь ул билгеле бер кануннарга буйсынган. Әлеге кануннарның иң мөһиме ул рифмалашуның юл башында яки юл уртасында булуы. Ягъни аваздаш сүзләр юл башында яки юл уртасында, юл арасында урнашалар. Менә Орхон, Енесей язмалары 8-нче гасыр дидек. Әмма инде 13-нче гасырдан безнең әдәбиятыбызга бик нык йогынты ясый башлый гарәп, фарсы мәдәнияте, ислам мәдәнияте һәм безнең поэзиябыз ул гаруз шигырь төзелешенә юз тота. Һәм монда рифмалашу юл ахыры, рифмасы шулай бит, 2 юллык бәетләр, алар юл ахырындагы рифмалашучы сүзләр ярдәмендә бәйләнешәләр. Һәм менә ул озак вакытлар шулай дәвам итә. Дөрес, 1920-30 елларда беренче тапкыр менә бигрәк тә модернизм белән кызыксынучы шагыйрьләр Хәсән Туфан, Гадел Кутуй менә аллитерацион рифмалашуга күпмедер мөрәҗәгать итәләр. Һәм бу бәйле була татар поэзиясының халык авыз иҗатына, халык җырына йөз белән борылуына. Бу чорда әдәбияттагы ниндидер торгынлыктан чыгу өчен язучылар, шагыйрьләр кабат халык җырына карыйлар. Халык җыры ул борынгы Орхон, Енесей язмаларыннан килгән силлабикага йөз тота. Һәм анда юл башы, юл аралаш рифмаларда сакланып калган була. Әмма ләкин бу күренеш ныклап торып 20-30 еллар поэзиясына урнашып китә алмый. Хәсән Туфан башка юнәлешкә кереп китә, яза башлый. Гадел Кутуй поэзиядан бөтенләй читләшә. Һәм инде безнең поэзиябыз бу алымнан баш тарта. Яңадан бер тапкыр 1960 елларда кабат халык авыз иҗаты, халык җыры белән кызыксынган аерым бер шагыйрьләр шушы алымны тагын мәйданга менгереп карыйлар. Әмма бу күренештә ниндидер бер әһәмиятле, игътибар итәрлек күренешкә әйләнми. Һәм шуннан соң 90-нчы еллар, 2000-нче еллар җитә. Һәм шушы вакытта безнең әдәбиятыбызда бер төркем шагыйрьләр аллитерацион шигырьгә мөрәҗәгать итәләр. Иң ачык мисаллар әйтеп без Лилия Гыйбадуллинаны да, Ркай Зәйдулланы да, Эсияр Иксанованы да һәм башка бик күп шагыйрьләрнең иҗатын китерә алабыз. Һәм бу гомумән шундый бер бум була, ул татар поэзиясының яңгырашын үзгәртә. Гәрчә гаруздагы кебек үк юл ахыры рифмасы сакланса да, юл башы һәм юл аралаш рифмалар шигырьнең аһәңен бөтенләй үзгә законнарга коралар. Һәм менә шундый ук күренеш Якут әдәбиятында күзәтелә. Менә сезгә килгән Харлампиеваның инде иң зур остасы. Шундый ук күренеш Чуаш әдәбиятында күзәтелә. Икесе дә төрки әдәбиятлар. Күрәсез, озак вакытлар үткәннән соң, зур юллар үткән татар шигърияте кабат үзенең менә шушы традициясын кайтара башлый һәм шушы традицияны уңышлы файдаланып, татар шигъриятының яңгырашын үзгәртә. Әмма традициялар һәр вакытта да отышлы булып кала да алмыйлар. Менә ул турыда да минем сезнең белән сөйләшәсем килә. Әйткәнемчә, 13-нче гасырдан татар әдәбияты безнең уртак мөселман мәдәнияты баш астына керә.
Һәм бу вакытта менә төп иҗат юнәлеше әдәп юнәлеше формалаша. Һәм ул инде кешегә яшәү законнарын, кагыйдәләрен күрсәтү белән бәйле була. Ул үгет-нәсихәт уку белән бәйле була. Һәм безнең әдәбиятыбыз озак гасырлар буена менә шушы ислам мәдәнияты белән янәшә, үзенең укучысына нинди булырга, нинди ситуацияларда үзен ничек тотарга, нинди булганда бәхеткә ирешергә мөмкин, нинди булганда бәхетеңне югалтырга мөмкин, менә шушылар турында үзенең укучысына сөйли. Һәм бу дөрес тә була, чөнки ул инде татар укучысын озак гасырлар буена тәрбияли, аңа юл күрсәтә, киңәш бирә һәм аны мөселман итеп тәрбияләп килә. Әмма бу традиция шул кадәр безнең әдәбиятыбызга урнаша ки, без бүген дә менә конкурсларга килгән текстлар булсын, бигрәк тә прозада, менә шушы үгет-нәсихәтчелекнең традиция буларак безнең әдәбиятыбыздан һич китеп бетә алмаганын күрәбез. Һәм ул инде бүген безнең әдәби әсәребезне массачыл әдәбиятка әйләндерә. Ул безнең әдәби әсәребез урынына публицистик, очерк китереп чыгара. Моннан ничек котылыргасың? Моңа без тагын менә әле генә сөйләшкән материалга әйләнеп кайтабыз. Үгет-нәсихәтчелектән котылуның бердән-бер юлы, ул да булса әдәбилек. Ул да булса образлылык. Бары тик әдәбилекне, бары тик образлылыкны үзәккә куеп кына без инде әдәби әсәрнең матурлыгын күрсәтә алабыз. Берничә сүз әйтеп китәсем килә, минем менә бу төп әдәби төрләр турында да. Менә ни гаҗәп, фәндә озак вакытлар буена драманы әдәби әсәр түгел дигән фикердә яши. Һәм күпчелек галимнәр поэзия һәм проза ул әдәбиятның ике төре дип саныйлар. Чөнки диләр алар, драма әсәре ул сәхнәдә күрсәтү өчен языла. Ул укып күңел аша уздыру өчен язылмый, ул башка законнарга нигезләнә. Менә шушы фикернең үзәгендә барыбер әдәби әсәрнең укып танышу өчен һәм укып кабул итү өчен язылуы күренә. Укып танышу өчен, укып тәэсир итү өчен язылган әдәби әсәр ул сүзләрдән җыйнала. Сүз безнең төп коралыбыз һәм төп чарабыз. Шулай икән, укучы күңеленә тәэсир итәрлек сүз һәм укучы күңеленә тәэсир итәрлек аһәң табылырга тиеш. Әгәр алар табылмаса, әдәби әсәр укучыны кызыксындырмый. Аһәң мәсьәләсе ул әдәбияттагы пафос белән бәйле. Сез инде аны беләсез. Әгәр әсәр кояшлы, якты хисләр, күренешләр турында сөйли икән, бу вакытта без романтик пафоска мөрәҗәгать итәбез. Әгәр әсәр ниндидер куркыныч, ниндидер фаҗигале хәлләр турында сөйли икән, бу вакытта трагик, драматик пафослар өстенлек итәргә мөмкин. Әмма ничек кенә булмасын, әсәрнең аһәңе сез әйтергә теләгән фикергә, сез әйтергә теләгән сүзгә, идеяга тәңгәл булырга тиеш. Шуның белән бергә әдәби әсәргә сайланган сүзләр дә шушы пафоска тәңгәл булырга тиешләр. Әгәр без якты, кояшлы әдәби әсәр тудырырга телибез икән, димәк безнең сайлаган сүзләребез дә шундый ук матур, ачык, якты, җитди булырга тиешләр. Әгәр без нәрсәдәндер кисәтергә, нәрсәдәндер борчуларыбызны күрсәтергә телибез икән, бу вакытта инде караңгы, авыр сүзләр, алар инде бу очракта үзәктә торырга тиеш булалар. Шулай итеп, әдәби әсәрдә пафос белән бергә
сүз сайлау да бик мөһим булып чыга. Әлбәттә, әдәби әсәр турында сүз йөрткәндә, менә сез инде моны үзегез дә беләсездер, сурәтләү чаралары, тез сурәтләү чаралары хакында күп сөйләнелә. Әмма тез сурәтләү чаралары әдәби әсәр өчен бер вакытта да үз максат түгел. Чөнки тез сурәтләү чаралары алар билгеле бер образны күз алдына китерүгә һәм азрак сүз белән күз алдына китерергә ярдәм итәләр. Бу яктан караганда метафора, эпитет, чагыштыру кебек тез сурәтләү чаралары әлбәттә поэзияда алыштыргысыз. Чөнки поэзияда безнең сайлаган сүзләребезнең саны шикләнгән. Һәм без аз сүзләр белән зур фикерне җиткерергә тиеш булабыз. Ә менә прозада, эпик әсәрдә тез сурәтләү чараларына караганда да уңышлырак бер алым бар. Ул да булса композиция. Композиция турында да берничә сүз әйтеп китик. Хәзер инде безнең проза әсәрләре гаҗәп менә күп катламлы, күп фикерләрне үзенә сыйдырган әсәрләр буларак иҗат ителәләр. Сез соңгы елларда иҗат ителгән хикәяләрдә, повестьларда, романнарда менә шушы тирәнлекне күрәсез. Шушы тирәнлектә ничек итеп матурлыкны сакларга соң? Матурлыкны саклауның бер юлы бар, ул да булса әсәрдәге барлык элементларны, геройларны, вакыйгаларны, детальләрне, образларны уртак бер композицияга корырга. Бигрәк тә менә сез башлаган кешеләр хикәяләрдән башлыйсыз. Бу очракта хикәя язучыларга бу киңәшне әлбәттә һичшиксез истә тотарга кирәк. Төп композицион алымнар дүртәү. Алар каршы кую, кабатлау, көчәйтү һәм әйләнеп кайту. Димәк, менә шушы алымнар, алар безнең әсәребезнең барлык элементлары эчендә уртак булганда, безнең әсәребез гармонияда килеп чыгачак. Әгәр инде алар берсе кабатлауга, берсе каршы куюга нигезләнәләр икән, бу вакытта дисгармония килеп чыга. Әмма әдәбиятта дисгармония һәр вакытта да кимчелек түгел. Еш кына язучылар дисгармония ярдәмендә тормыштагы ямьсезлекне сүрәтләп, матурлыкның кирәклеген, мөһимлеген аз-сызыклап бирергә дә мөмкиннәр. 2023 елда Иделе Макчарлары бәйгесенә катнашкан һәм катнашып җиңү яулаган яшь каләмчеләрнең иң уңышлы иҗат җимешләре әлеге җыентыкта урын алды. Рәхим итеп сезгә. Ой, бик зур рәхмәт.